Махаббат. А вы на сцене так красивы были. Что-то вы такой, оказывается, не очень. Узи шундай. Шундағы кәләп ұшчықларын зыр етіп әйлендірді әмірлай. Собак и татар не пускать. Штаным салдым да теге буклыштан білән тегеләр қуа башладым. Ең әшәкі дүниядағы капитализм мына қазір Россияда. Атмай. Мына bu артист маса. Sizin geçtiği hıyallar ikinci. Болашақ енді әрбір кішінің түрліше бола. Қызық бола, әрбіріңізде сіздің де шылайдар енді ол. Менікі де бек қызықсы бана енді. Бір бар мен бек бәлекей көйдәлейім. Мына, сіз көз алдына кетер әлмейсіз. Олда ең бәлекей малай мен ейім. Өзім ябық, өзім сақау. Ірі қарифін айт әлмейім. Шуңа малайлар келілер дәмінен сұрайлар. Яды, атны тұқтат әлділер. Мен тығық дейм де, тігілер рахатланып күлелер. Тығық дегеш, тырыр деп әйтме, ірі қарфи жоқ бейт. Янан соң шу бәлекей шағында бір уақытны шулай бізден енді қойтқан еден, сұғырстан қойтқан абилар немесе сөйлешілер. Бұлар енді мен тыңлап тұрам, нәмсә шында ағбайтын, хинди хоқ, әлден енді сөздер енді. Мен бәлекей бала бейт, сразу менің қоққа кірді, атладым. Мен уран бойынша қышқырып барам. Рус шфайын, ағбайтын деп. Қазір малайлар ярына келдім де, мен айтам, мен бет немесе білем. Әйара айтып қора бірер сөз дейлер. Мен айтам, ағбайтын, хинди хоқ деп қышқырадырым. Бір абзы көтке кетіріп дейіпті, әйе. Бір заман асқа шыққанмын. Тігі малайлар, астына түшті, неміс деп менен күле башладылар. Әлі мен айтам, сіз менен күлесіз міне? Қазір мен сізге көрсетем, немісіне деп, ұштаным салдым да, теге бұқлыштан білен тегілер қуа башладым. Тегілер суына таван шавалар, мен артынан шавам, жылы. Мына шүрінде қар енді, тағы бір қызық қал сейдім әлі, бек қызық тебінді қызықта төгіл, мен үшін бек көңілсіз қал. Мына шул абейінді біздің көрші ол, мен ішіп алса, ашуы келе тұрған сұғыштан қайтқан нері олар біткен кіші. Шол менің күтке тиккен енді, абай. Бір заман біздің етін аты өтірді бейді. Ол Мүжахид абай есімдейді. Ішкен башынан етін атты. Мына шундай характерді кіші. Мен шунда жыладым. Мыңнан да ауыр қасіретті мен көрмедім олақ. Дәнәк бәлеке шағымда. Әне мәң шумай беттер. Қазір де міне есті көресіз. Шуннан менің бек жылағанын көргеш, әтетігін етін алып кетті. Қоя көңгендір, мен де білмейм. Шул мені жылап жүрмесін деп ойлағандыр енді. Октябрь байрамында, жаңа йылларда шул бізде концерт ұйыштадыр енді, мәктепте. Мәктептің идендерін көтере бізде, астына ебір қоябыз да, сәхна көк ебір ішілері. Нәк мына сенің ең қатты енді ол. Мына шу сүйім күшік тұрған жерін қатты. Шонан қазір басып, шиғыр сөйлерге шықтым енді. Шиғыр сөйлем, рихварын айта алмағаш, менің бұлай да қызу сөйлем. Халық рихварын айта алмағаш, мен айтам, тоқтал, тығы деп деген іріні сузывырақ екінші түрлерге айтам. Мына шуннан халық рахаттарын күле. Алар күлгеш, әлбәтті енді менің де. Кішілерді күлдіресім келейді. Якен 4-ші кластан соң енді мен ірі қарифін айтерге үйрендім. Чүнки Фазил есімді бір малай, ол менен үлкендіреген бір 5-6 яшқа. Ол мені күні түні тығы деп ұрамнан қышқыртып үртті. Шуннан өзінен өзелден шық мені ірі қариф айтылып кетті. Мына шундай болды бәлеке шағым. Әнейім турында сөйлеуі меңа бек ауырай бірінде ол жамағат. Кішілерінің мына әне турында шуны ғана еске түсіріп кетесім келейінді, бек ұзаққа созмышы. Мәскеуден театральный училищеден неткенде бірінші курсында аңлап қайтқаш, мен әнені бірінші мәртебе көрген көбікті олдым. Өзі бүкірі, бір қолы сынған, көзімнен еш ағып тұра. Мына шында әнені көруім бұл да, өзімнен көзімнен ешлер аға башлады. Мен
Бірге ешегенде бит әненің қолы сынғанына, көзінен ағамы, бүкірімі, тігі бәлекейден үйренген, оңай иқтибар етмесің біріншікте. Әміне біраз шит керек шитіп қарасаң, яңадан көрген көп боласың. Табиғаты білән бик ішшен бола. Бана біттін жеріні шул қатты шистайтып татырған ие. Енді айтмейм, колхоздан жер ішлеген. Бана бір есте түшті, колхозда ішлегенде бір заман бұл урақтан қайтып кірді. Ана шул бүкірі бітеді. Қолы ауырта. Шул келіш не ұрып, урақ білән арыш ұрып жері. Қайтып кірді. Өзі ураза тұта. Бұл маммасыл тирлеген ишімнан қорбазына түшті де кетті. Мен айтам, әне, неге сен анда ураза тұтасың? Күннер сүрілгештар едің, сен бет ауыру, сен ярамы дейді. Шында мен айта, ей балақайым, сен әлі аңламысың дей. Мына уақытта жеткеш, аңларсың дей. Мына шында мен көрдім, кішінің нешек ураза тұтқанын. Көрдім түбенді аңладым. Аңладым. Шолай бір вақытны үйде бәрәңгі суғаннар енді текшіріп отырам, әзірек ет кесәгі бар деп, уақытыға ақшаларыны қарайым. Шuna келділер де айттылар, сені директор шақыра. Мен айтам, нәрсе болды мекен енді? 25 яш меңа. Тұрмыш бағыстыры қал бола бетін. Мен айтам, нәрсеге шақырдым кен директор деп келіп кірдім. Шында директор Савидов ауы еді, ол айта, мен сеңа бек көңілсіз хабар айтырға тиішмін, сенің әнейің өлген дейді. Мен айтам, нешек менің әнейім өлсін. Ауыр деп хатта жазмадылар дейді. Мына алыша, телеграмма дейді. Телеграмма берді, оқы дейді. Оқы жазылған. Срочно приезжай, мать умерла, Минғали деген. Мен нешлерге аптырап қалдым. Мен айтам, нешеге менің әне өлсін енді? Мына мен сен ғады 3 күн уақыт берем. Барып қайт, әнеңіні көңіп келді. Сен қой сияқтан дейді. Мен айтам, мен самолет бөгілмеге ша. Бар. Уақытында келдіп, директор жіберді енді. Шулай самолетқа дұрадыр емеш ератқа. Менің келіп жетті, билет жоқ. Мен ешлерге білмеймін. Қоя барға, билет жоқ самолетқа. Шында бір келді де мен айта, сенің бек зор бақытсызлығың бар екен дей. Нәрсе болды, селәлді. Мен айтамын, әне өлген. Қойтырға тілем, телеграм берділер. Не жоқ. Телеграммысы өзің білем де. Мен де, айда güzelді деп, администраторға алып кіріп кетті. Кірдім, администратор енді шушы телеграммын оқығаш берді. Сен кетуге жазылған, мен срочно приезжай, мать умерла, фәлән Минғали деп. Шулай деп, бөгілмеге аштым. Бөгілмеден бізге енді әлмәтке, әлмәттен Жәлилге, Жәлилден енді урман аша қайтырға керек біздің ауылға. Бұл 28 февраль күні. Құтаяқ білән әкіріңне атлап бардым. Бір заман шықыр жеріне жеттім екен. Ояқ бата башлады. Бір заман мына шындан билден қар. Мен айтам, мен мұнан шыға алмаймын қазір. Әлем айтам, кері шығым мекен дегенім, кері шығарға да метен қар көрдім бетінде. Нешік болса да барға деп, мына шылай шушып, тәгерәп, әкіріңне қаман барам да барам. Бір заман енді бұрылып қарайым, әлем айтам, мен олаштым мысым. Шында енді мен бик зор бақытсыздықтар кешірдім. Мен айтам, өлем ақыры мен мұнда. Шушы өлер үшін қойтқамын екен деп, бик қаты ауырғаш, үйрегім үзгеленгеш, тұрып қырға бастым. Шында нендер бір кіші ауырғаш дегенде халсізленген мағанадағы ауыру. Халсізленгеш. Шында кімдір мен айтам бит. Тұр, әгер де тұрмасаң, өліп қаласың деген фикір нәрселер башым арқылы ұзды. Шундан мен әкіріңне тұрып, бара башладым. Шушып барам, бір заман ой көрінді, ой көрінгеш енді міне, сыраз сезілі ауыл. Мұнда терен шықырма, мұнда неме, шулай барып, урманнан шықтым. Анда басуда енді, мына шынды қарт, мына бүгінгі көбік, кішәгі буран көбік қарсы бірген, анда жүруге бола, анда терен түгіл.
Шулай айтып, үйге қайтып кірем. Ауылға кірсем, ауылны көрмеймін бит әлі. Ауылны қор басып кеткен, үйлер көрінмей. Мен айтам, дұрыс келмедім мекені бұл ауылда деп, тағы аптырап кеттім. Бірінінде от жоқ, итте жоқ. Тегі ауыл үйлері іскіртлер сыман көрінеді тұра. Шундан бір заман қарап бара башлағаш, үйде білеккейгіне бір от көрдім. Тәшмин етем, әне исен екен, ауырған екен. Мені шул ауырғаштың шақырып қайтарғаннар, деп ойладым енді. Шундан кірсем енді, әне шул менің бүкірі, әне топ-турға айленген, мұндан жепсірлер үзіліп, аузынан қан келе, сөйлешмей, бірінден етмей, қолынан тұтқан ендір, жылылық сезген көк болдым енді. Шундан мен айтам, әненім балис қалып барам, неге сіздердің балис қалып бармадыңыз деп, абайларыны әтейіні суам енді. Алар еттілер тынышқына отыр. Көпсілер шөрге арамында. Шундан ұзақта тұрмады, әне вафат болды. Ғыммен мен ауылыны біткенін шул қатты башта енді аңламадым да, чүнки әне өлгеннен соң мен ауылының қызығы жоқ енді. Үйінің де қызығы жоқ. Вообще ауылға әлден есінде кетмей башлаған. Ләкин міне қошан бүтін йұртлар біттілер. Біз тұрған жерлерін сүрділер. Зиярат қына қалды. Міне шул вақытта кішіге нендір ауыр тұйғылар келе екен. Міне ауылының бітуі, міне мен көз алдына келе татар халқының бітуі көк. Міне нәқ шулай. Бүтен кішілер ештірған, бүтен ефтірміш бола тұрған етіп, көз алдына келе. Мен де шул қатты ауыр кешірдім мен аны. Мен соңынан ғына тұлқы, соңынан ғына. Міне қартая башлағаш. Шул әне өлгеннен соң айтам бет. Менің көресің әнеге болған мұхаббат, құрмет бек зор болған, һәм аның өліміне мен әзір болмағанмын. Аңа бет кіші әзір болырға тиіш. Әне өлерге тиіш бейтін. Нешектір өзіңні етесің. Мен андай біріні ақыл білән де, көңіл білән де әлі аңламағанмын. Шуңа көре әне өлгеннен соң меңа шушындай бір қалды. Ләкин міне бір қала, қазір енді айтам, ауыл дегеш. Әгер де шунда әр еліні қайтмасам, әтиенінің қабірін қарамасам, мен бірнешікте өзімді тия алмайым, тынычландыра алмайым. Аллаға шүкір, ана шул игіліклі милләттәшләрім білән, аларының ярдәм арқасында ауылның зияратын яңадан эшләттем. Менә хәзер уйлыйм инде, минем тәхәррүләр вакыт җитте. Мин үлгәчтендә, Аллаға шөкер, әле бу зиyaratны бәлкем карарлар дигән өметтә калам. Инде паспорт алганны сөйләмичә булмый. Паспорт алырга барабыз Тымытыкка 40 чакрым. Иртән итеп тордык та, киттек Тымытыкка. Тымытыкка киттек. Килеп җиттек. Паспорт дигән әйбер язылган, и милиция тора. Нәмит авыл кешесе. Мен әйтәм, бу милиция тора. Монда кирсәң, чыгармасалар милициялар. Шушы уйлар белән килеп куркып торам инде. Нәҗибә бик ни кыз балайы. Кирде дә китте, моны төшерделәр. Мен килеп кирдем. Ялан аяк, ялан баш. Күлмәгештан инде. Хәзер төшергә ниткәнем, мен бит паспортка ничек төшерер өчен минем беркем дә өйрәтмәде, авылда паспорт дигән әйберне, аны беркем дә белмидер. Шуннан карап торам, теге абый әйтә, менә мондарак утырып торасың, менә болай әйтәсең. Шулай дигән бер апа килеп чыкты да, син нишлисең ди? Шушыны нигә Совет паспортына төшерергә уйлыйсыңмы ди? Кара киемеңә ди, шушыны кием белән паспорт төшерергә киләләрме ди? Соң мен әйтәм, минем башка киемем юк апа, менә шушы күлмәк, ишал не инде. Шалбар мен әйтәм. Бар кайт ди. Дигән киемнәрен алыштырып кил, ак күлмәк ки, костюм ки. Аягыңа да киеп кил. Бу сиңа совет паспортын синең хәерчеләргә бирмиләр ди. Син хәерче бит ди. Хәерче, монда бит син кешен көлдерә килдең мәлдә ди. Шуннан мен әйтәм, апа, безгә бит 40 чакрым, син мин кайтып килим. Анасы мен әйтәм, минем ак күлмәк белән костюмым да юк. Куябым да бусын идем, ак белән костюм, ак күлмәк белән костюм. Белмим, әйдә кайт та кит дип сүгә башлады.
Шунан теге абый, фотограф абый әйтәне, әйдә утырып торалы ди. Хәзер бер нәрсә эшләрбез диде. Шуннан бу ак күлмәген үзенең костюмын бирде. Шуның белән төштем. Монда ди аяк күренми борчылмады. Әзрәк чәчләрне этләгәндер инде. Ну мин ул вакытта әйтәм, моның хәтлегенә җавыгым бик. Ни костюмын төшергәндер фотограф акыллы була бит. Ул аны үзенчә эшләгәндер инде. Шулай итеп, аннан да гәрләнү, аннан да уңайсызлык булмады. Әгәр Нәҗибә шунда булган булса, мине мыскыл иткәннәр вакытында нишләгән булар идем? Ятыңнан җир тишенә керерсең. Институтка керергә барырга уйлаган идек тә, әйберләрен җыйдык та инде. Миңа инде институтка керәсе булгач, минең Габдулла абыйның ботинкасын бирделәр, Нурулла абыйның чалбарын. Чыккан идек барырга, китте яңгыр кыйып. Раңгазарга килеп җиткән идек. Раңгазар дигән авыл җирак инде ул. Шунда мен әйтәм, Нәҗибә, без болай бара алмыйбыз бит. Чөнки безнең якта кара балчык. Менә аягыңны бер ничек тә күтәрә алмыйсың. Мен әйтәм, аякларын салыйк да, яшереп куйыйк. Нәҗибә, мен әйтәм, кайтканда алырбыз, борчылма. Мин аларны шулай итеп яшереп куярмын, аны беркем дә күрмәячәк. Югыйсә, мен әйтәм, без моның белән нигә Казанга барып җитәмбез? Чөнки безгә бара кирәк Сарманга, Сармандан Чаллыга, Чаллыдан инде пароход белән Казанга. Нигә барып җиттек инде? Сарманга, Сармандан шул самосвал машинасына утырып, нигә Чаллыга килеп җиттек. Хәзер тора пристань. Пристань тора, хәзер монда кешеләр керәләр дә китәләр. Тукта, мен әйтәм, шәп монда билет алып торыйм әле, монда кирип китәрем дидем дә. Кешеләр арасында менә шулай җыри-җыри кирдем дә киттем. Кирип киттем. Хәзер утырам, бер вакытны готовьте билеты. Готовьте билеты дип кычкыра башладылар. Фәттәш, мен әйтәм, монда да билет тикшерәләр микән? Ну нишләргә инде миңа, мен әйтәм. Кая итәргә? Карым палуб янында шундый. Менә монда бер ике бочка утыра. Шул бочкалар арасына кирдем дә җумдым. Әйтеп торам, моның хәтлегенә бик җылгыргына кирдем дә яттым. Хаман җөриләр билет тикшереп. Мен әйтәм, булай көне үтүн буе тикшерәләр микән инде. Хәзер бер заман тындылар. Тынгач Нәҗибә янына кергәнем. Нәҗибә әйтә, син кая булдың ди. Мен әйтәм, менә шушында утырдым әле. Кара, йөзең аппак, үзең калтырыйсың. Әллә сиңа салкын тигәнмен ди. Мен теге куркудан мискинкәем. Калтыраудан нишләргә белмичә. Мен әйтәм, ни дип тирләгәнем әйтәм, бәлкем шул салкын тигәндер. Инде чыкканда тагы бер заман готовьте билеты дип кычкыралар. Ну миңа нишләргә менә хәзер? Насыл күз алдына киләмсең, нишләргә? Шуннан кешеләр этә мине алга җибәрделәр бит әйе. Мин басып торам. Менә синең гәүдәле бер таза гына җегет. Готовьте билеты ди. Мен әйтәм, билет я билет фәлән. Ах, дип, виз билет ник дип миңа сүгенеп, моннан алды да күткә тиеп җибәрде. Ишеп киттем малай. Мен монда теге токташымадан ул ачылып китте. Анда җибркалар тәгәрәделәр. Шуларны җыеп атышалар, ул җибркаларны нигә китап битенә төргән ин. Шуларны җыеп атышалар, Нәҗибә килде дә. Ну нишләп торасың инде? Трамвай бит китә хәзер ди. Мен әйтәм, менә күрәсең бит. Ни чемоданым ачылып китте. Яра дип тигенә җиштырып та бардык. Барып трамвайга утырыйк дигән, трамвай кузгалды да китте. Ну без трамвай күрәнгеш түгел инде. Буларның артыннан чыгабыз. Туктагыз инде, кычкырабыз. Трамвай бара да бара, малай туктамый. Бер заман кинәт бер туктады. Әллә шул безнең теге ялан аяк. Менә мондый зур сандык күгәйләр күтәреп чапканга, әллә остановкасы булды. Киреп утырганым, бер апа, купи билет. Мен әйтәм, ничек инде купи билет? Трамвай билет не нужен. Трамвай не надо билет. Мне и билет вообще не нужен. Шулай дедім да киттім. Бір заман бұл мен яңа келген тағы. Я говорю вам, купите билет. Я вам говорил, билет не нужен, трамвай ходит деп. Қазір тағы бітігінде барғаным, мұнда да ері, шунан ақырда, ну и шапфлашка деп, қолым бала айтып, сілтәді де, орнына барып отырды. Мына шулай айтып, мен
Qozonga kelib жетtim. Көзанға кетер жалаң аяқ. Шалбар белән күлмәк. Нәҗип әйтә, күрде дә бер афишаны менә бундай реклама тора инде, язылган. Мәскәүдә Шепкинс училищесына татар студиясын өчен артистлар кабул итәләр. Нәҗип әйтә, әйдә без шунда керик ди. Сметем дуракландым беләм әйтәм. Нишәванда керик, мин бит метем институтка керә дип килдем. Монда нишәп йөрим? Юк инде әйдә ди. Мәскәүдә 5 ел укыйсың бу. Мәскәү бит ул. Бер кайчан да мондай хәлнең булганы юк дип. Ансы дөрес. Ничек шулай туры килгәндә 56 елны, 1956 елны Мәскәүгә менә шундый артистлар җыялар иде. Әгәр дә шушындый бер булмаса, мин ничек анда театральныйга кергән булар идем. Андый бер юк иде. Шуңа күрә килеп кирдек, бу диткәҗин Нәҗибә кыстагач, туктайын мен әйтәм, Нәҗибәдән калмыйм дип, аңа ярып кирдем. Нәҗибәнең документларын алдылар. Бөтенесен. Нәҗибә матур иде шундый. Матур киенгән. Миңа карады да инде бу. Бу бер озын шундый матур, хәзер белән минем кыяфәттәге бер абый. Миңа карады әйтә, менә мин сиңа артист булырга киңәш итмәс идем ди. Кирәк ни бу синең өчен түгел диде. Чөнки кара үзеңә ди. Ну кыяфәтең кара инде. Мондый кыяфәт белән артист булмыйлар бит. Артистлар алар менә узын гәүдәле, матур булырга тиешләр. Шуна мин түзмәдем, мен әйтәм, абый, минем абыйлар синнән бигрәк, аннан әле миңа 16 гына яшь, мин бит әле үсәм абый, бер шулма минем өчен дип әйткән идем. Ярар, калсаң кал, үзсәң үзарсың диде дә калдырды. Менә шулай итеп театральныйга кирдем. Мин бер качан да артист булам дип уйламадым. Аңа бер нинди җирлек тә юк бит. Ну син радио тыңлама. Гомереңдә артистның нәрсә икәнен белмисең. Җырчының кем икәнен белмисең. Гомумән театр дигән сәнгатьнең нәрсә икәнен белмисең. Бу минем театрга керү, ул бик случайный бер. Бик көтмәгәндәге бер. Нәҗибә турында инде күп яздым, күп сөйләдем, кабатлап әйтә алам. Аларның гаиләсе нишәптер кыз балаларда гынай. Абыйлары бар, Ханиф абый, мин аны яхшы белмим. Ул өлкәнрәк инде, 27 елгы. Шуңа күрә, менә аларның өйләре кыз балалары. Ләкин өйләренә кирсәң, шул хәтле чиста, пөхтә, һәм һәрберсе менә эшләптер үзенчә талантлы булып чыкты. Менә мин аптырыйм аларның. Менә Нәкый апа хәзер монда. Роза безнең театрда эшләде, сеңлесе. Шын мастер булып. Менә ул менә искиткеч кешеләр. Сеңлесе нидә әлбәттә врач булып эшләде. Шул хәтле талантлы врач диделәр. Мин инде Аллага шөкер, мине карарга туры килмәде, анда авырмадым. Ну менә бөтенесе шулай менә укыдылар. Шушындый кешеләр булдылар. Нәҗибә талантлы да булды. Бик талантлы артистка. Бик талантлы. Әгәр дә ул талант булмаса, мин бик авыр кичергән булыр идем. Чөнки бергә менә бер яшьтән, гомер буе бер яшь. Туганнан бирле бергә булган кешем начар эшләсә театрда. Аннан да авыр хәсрәт юк кешегә, бергә эшләгән кешегә. Миңа гел сөенергә генә калды, Аллага шөкер. Ул үзенең чын милли артист икәнен исбат итте. Милли, ягъни аның тамырында, ахаңында, мәгънәсендә татарның җаны ята. Ул кабатланмый. Артистлар, пожалуйста, бар ул. Ләкин менә шушы җирлектән туып, үзенең милләтенең рухын ача беләтән артистлар. Алар бик сирәк. Менә мин сездән сорадым бит. Сез нишисез? Фикерләвегез татарчамы дип. Театрда бит күп кеше урысча фикерләп татарча сөйләшә. Аларга әйтәм, мин өйрәнегез татарча фикерләргә. Ул вакытта сезнең ышандыру көче һәм үзегезнең үсешегез милли аңыгызга көчле тәэсир итәчәк дип. Шуңа күрә мин Нәҗибә белән гомер буе горурландым, Аллага шөкер. Сөенәм, менә Академия театрында шундый актриса булып эшләвенә. Инде икенчесе әйткәч инде әйтим. Менә күз алдына китерегез. 20 илле авылдан 2 артист чыга.
60 жыл бие театрда ішлейді. Бұлған қалмысың? Сіз мына бір яшылар енді. Бір жерде көргеніңіз, үсткеніңіз болдысың. Бар мısың? Yok бет ол сіздің, сіз бет аны оңламайсыз нәрсе екенін. 20 үйлі ауылдан 2 бала шыға, талантлы бала. 60 жыл бойы театрда ішлейлер. Ол бет ұрысың жасында да жоқ. Біздің татар халқаны оңламай. Оланы аңлар үшін тумаған әлі, фикри жағынан. Шуңа көре мен Нәжибә белән инде Аллаға шүкір ғұрырландым. Бұл менің сүйінішім болды. Сіздің кештегі қияллар екінші. Артист нәрсе? Бір-біріні мен оңатып кетерге тиішмін, әйбет. Сіздің көңізде. Мына мен бір қошанда да мені тамашашы яратсын деп ойнамадым. Мен шымды характерім. Анасын, рөллер де шымды. Мен енді 25 яшьләрімдә 60 яшьлек картларын уйнадырмын. Анасын, я жиын әшәке, я жиын явыз кешеләрне уйнадым. Андый кешене, андый артистны кем яратсын? Нинди тамашачы яратсын? Мен үзем дә андый артистны яратмас идем. Ни эшлисең? Бернишләп булмый. Шундый роль бирәләр. Ул бит театр шундый бер. Анда синнән тормый. Анда башта пьеса булырга тиеш яхшы. Анасын режиссеры сиңа иң яхшы рольне бирергә тиеш пьеса эчендә. Аннан инде тамашачы ул спектакльне карарга тиеш. Тамашачы дигәннән. Тамашачыны аны бит өйрәтергә кирәк, күндерергә кирәк. Әгәр дә ул шын мәгънәле әйберне карап үсмәгән булса балалар, ана шул мультик белән генә, шул аю белән куянны я төлкене уйнап кына булса, күрмәсә, фаҗиганы яки үз милләтенең фаҗигасын ачкан спектакльне күрмәсә, ул ничек үсәргә мөмкин? Шуңа күрә минем хыяллар бик күп зурданы, чөнки мин теге укыганда әлбәт 16 яшь әйтәм. 16 яшьтә ул үзенә күрә хыялый дигән сүз инде. Менә хыялларым бик зур, чөнки миңа карарга туры килде. Миңа карарга туры килде англичаннарны, французларны, немецләрне, итальяннарны, хәтта испаннарны, Грециянең бик актрисын карарга туры килде. Менә шундый үрнәкләрне күрдем, мин шок каттым. Мәтәм нинди театр бар икән бу дөньяда. Менә анда теләсәң теләмәсәң хыял була. Инде менә 1957 елны беренче мәртәбә үз гомеремдә Академия театрын күрдем. Аңынчы минем татар театрын күргәнме иде. Билетлары сатылып беткән, тамаша заллары тулы. Урамда халык билет сорап тора. Менә театрга керәбез дип, театрның тәрәзәләрен, ишекләрен ватып тора яздылар. Конный милиция чакырдылар. Сез менә конный милицияны күз алдына китерәсезме? Сез аны аңламыйсыз да бит әле. Күз алдына да китерә алмыйсыз. Чөнки сездә аны мен үзем, менә мин ничек күз алдына китергә мөмкин? Мин шок каттым күргәч. Андый хәлне минем Мәскәүдә гомеремдә күрмәдем. Шоп халык менә шулай зәңгәршәл спектакльне килсен. Менә шунда инде миңа тукталык. Бу татар артисты бик көчле икән дигән фикер, талантлы икән бу артистлар дигән фикер бөтен җаныма менә монда, йөрәгемә кирде. Менә әгәр дә син талантлы буласың килсә, менә кара, ана күр, ничек кеше талантлы була. Татар халкы бит чагыштырып карый алмады урыслар белән. Ул бит кинода бер әйбер. Алар бит күрүтүне кино күрсәтәләр. Менә спектакльләр белән чагыштырып караганда, мен инде шуны әйтәм дә синләр чагыштырып караганда, татарда шундый артистлар, каватламас артистлар бар иде. Хәзер мин аларны менә аңлыйм, кем булганнарын. Әле ул вакытта аңламыйдым, ләкин йөрәгем күңелемнән тыя идем. Моны ничек әйтәм? Менә шуларны күргәчтен әлбәттә хыялланасың инде. Гел хыялланып яшәдем. Менә шуларны күргәч, Ходай Тәгалә әйтә миңа, менә шушы сәләтне бирсә ярар иде. Я Рабби, Ходай миңа әйбәт рольләр туры килсә ярар иде дип яшәдем. Үзегез карагыз анда әшәке кешене уйный бит артист. Үзе шундый бит, нәрсәңнән дип китеп торасың. Әгәр дә ул шундый булмаса, аңа шундый роль бирерләр имени ди. Менә тамашачының фикере.
Менә сезнең фикерегез ул. Сез бит уйлыйсыз менә шул яшәк кешене уйлаган кешене, ул шундый кеше дип. Әгәр яхшырак уйнаган сайын сез уйлыйсыз. Ана үзе шундый булмаса булай. Юк инде үзе шундый дип. Менә нәрсә дигән сүз? Әгәр дә шын талантлы артист, менә шул я картларны, я яшәк кешеләрне уйный икән, аңа тамашачының күңеле икенче була. Әгәр дә менә бер күлдереп, рәхәтләнеп, яки җырлап, бер гармон белән чыкса, бер нинди кайгысыз, хәсрәтсез татар баласын матур итеп сәхнәдән узып китсен, анда тамашачы, менә бу артист маса, менә бу фәлән ул, менә шундый ул була ул дип кала. Нәрсә дигән сүз? Тамашачы күлдергәнне һәм шын якты образны ярата. Якты образларын уйлаган артистны хөрмәт итә, ярата. Шуңа күрә ул якта минем Аллага шөкер, нем кайгым булмады. Мен тамашачы яратсын дигән. Тамаша яратсын дип төрлечә уйнарга тырышалар инде, аңлашылансыз. Мен инде язган Мөхтәр абый Мутин турында, Халил абый Әбҗәлилов турында, тагы Габдулла Бишамыков турында. Менә Габдулла Бишамыковны, Халил абыйны мин үзем күрдем. Мөхтәр Мутинны күрмәдем. Ләкин язганнары буенча һәм сөйләүләре буенча артистлар белән бит сөйләшәләр. Артистлар турында инде һәр көнне сөйләшәләр. Өлкән кешеләр турында. Мөхтәр Мутин кебек трагик артист Академия театрында булмаган. Гомумән андый артистлар дөньяда сирәк була. Бөтен дөньяда алар бармак санарлык. Мен грузиннарда Харабов, осетиннарда Хапсаев, ниләрдә Украинада Бушма. Булмар саны китсәң шулай. Менә шундый ниләр санаулай бер. Әйдә менә Мөхтәр Мутин ни өчен бик була трагик артист дип әйтәбез. Революция булганнан соң, 17нче елдан соң Мөхтәр Мутин Отелло спектаклендә Отелло ролен уйный. Бул вакытта менә ниләргә, паркларга, матур җирләргә язып куелган: собак и татар не пускать. Менә шулай сезнең дәүләт шулай тәрбияләгән. Татар и собак не пускать. Хәзер Отеллода нинди фикер яңгырый? Отеллода шундый фикер, Отелло кара кеше, кара гарәп, яшь кенә ак чырайлы Европаның ак тәнле кешесенә өйләнә, кыз балага өйләнә. Моны иптәшләре берничек тә кабул итмиләр. Һәм ничек булса да буларның тормышын бозарга уйлыйлар. Менә шул тормышын бузып, бу кешенең ахырда ак тәнле хатынын үтерергә мәҗбүр итәләр. Бу нәрсә дигән сүз? Беренче мәртәбә күренә халыкка, татарларга. Алар татар итеп күрәләр нине? Кара гарәпне. Ничек кара гарәп? Шундый кешелекле, акыллы, укымышлы һәм чын полководец. Ул менә ак тәнле кешеләрдән кайсы ягы белән ким? Менә шушы фикер ул заман өчен яңа булып яңгырый. Ни өчен? Чөнки татарның берничек тә урыс милләтеннән ким түгел икәнлеген исбат итә. Аның менә бөтен мәгънәсе шунда. Беренче мәртәбә халыкка әйтәләр: татарлар һәм урыслар бер тигез, они так написать. Собак и татар пускать. Менә шушы фикри үсешнең күтәрелүен күрсәтә ул. Менә сезгә бер генә пример. Әйне мин Халил абыйнан күрдем. Аның күк артистны минем күргәнем юк. Халил абый күк. Аның кебек талантлы артистны күргәнем юк. Беренче мәртәбә күргәч, мин шок каттым. Без Хуҗа Насретдин спектаклендә Раул Шарафи белән бөтен дөньяны басып алырга теләгән Җиһангир ханның шундый явыз, кыргый гына шундый сугышчылары булып уйныйбыз инде. Бер вакыт сәхнәгә Халил абый Әбҗәлиев килеп керде. Килеп керде дә бу
бір заман мына шулай бізге көз қыса, мына былай деп. Біз аптырап қалдық. Мына шулай көз қыса. Мен айтам, шуны дағы башындағы кәләп ұшчықларын зыр етіп әйлендірді, мына шулай зыр біз маған қарап тұрамыз. Hem kırda gitti. Bit biz anı kırtmesket yiyişiydik. Biz bit sokçular, işiklerinde basıp durabız, biz anı kırtmesket yiyişiydik. Avul kırda gitti. Şundan hazır onun oyununa qarabaya, özümün sahnede ikenim unutqanmın. Bir zaman oynayıp gitsem, avuz yırılgan, özüm şırık külem, hiç tıyıl bulmay. Bana aytam bit. Raulga qaraganim, Rauldan aqminim qalda. Eğer de mana bizning mana şunda avuz yırıp şarkıldap turganını көрселер, bizning jonimizni olacaklar bit. Rejissyorlar, direktor, joningni olacak. Sen şunda yavuz suya turan kishi avuz yırıp şarkıldap kulib tursin. Şunu endi agar da mana sahnadagi artist, senin bilan o'ynagan artist unutib, rahatlanib kulay ekan. Tomoshachi nechik kulmasin deydi. Spektakl shunday yorliqda bordiki, Halil abining har so'zine qo'l chabalar. Zaldagi tomoshachi yig'ila kulay. Mana shunda ko'rdim endi men. Shin talantli artistning kim ekanini. Tomoshachi spektaklni Tatar teatrining bayrami etib qabul etdi. Halil abining Xo'ja Nasriddini milliy giroyimizga avrildi. Narsa degan so'z milliy giroy? Dunyoda nindi og'irlik bor, nindi eshaklik bor, barisida jengib chiqa turgan giroy degan so'z u. Mana sen artist bo'lsang, ko'tar shul yuqorilikda rolni. Shu ma'noni solib o'yna. Endi Abdullayev turunda, Shamukov turunda shuni ayta olmay uzoqqa ketdi. Abdullah Aviko o'qimishli kishini men ko'rmadim. Ol ingliz dramaturgi William Shakespeare'ning shomasına ko'ra chevrasi spektakl tarjima etdi tatar tiline. Buna ol eserini tatar kishisi yozgan deb qabul etasin. Shunday o'ynarga jengil men shoq qatdim mana. Shoq qatdim. Shul qatli joni bilan bizning ko'ngilga kirib ketadigan aybar bo'lib ishlagan, biz aytamiz, nechik buni Abdullayev ishlading deb. Endi ikkinchisi nida bizni partiya o'zak komitetida qabul etganlari. No, SK deb atadigan vaqtda. Putinning administratsiya darajadagi yishmaydi. Chunki partiya o'zak komitetini ul vaqtda Tresekning chaqirmalar, Tresekning teatrini, no bizning teatrni chaqirdilar. Ana shunda Abdullayev Shamukov birinchi martabayda Zil zavoduna bardık deydi. 5000 tatar ishli. Lekin zavodda bir nindi tatarning kitobi da yo'q, gazeti da yo'q, jurnali da yo'q, samodeyательность da yo'q deydi. Bunun içinde Moskvada shunday birini bildirgan mumkin deydi. 5000 kishi, 5000 tatar ishli zavodda. Shulay siladi. Agarda 70-nji yıllarda bo'lgan vaqt, agarda olgan bo'lsa, Stalin zamanında bo'lgan bo'lsa, ani hozirgi otalari. Mana men shunda ko'rdim. Shin talantli kishining shunday teran ma'no bilan siylawin. Ham qo'rqmawin. Nechik qo'rqmaydir. Mana andi halni men aytam bit, shoq qatdim endi. Endi üçüncüsü elbette Simbike manarasının tüzülüşünde Tatarının şın uz kişileri tüzügenin ispat etti ol. Anınçı bizge, buna ol Simbike manarasının bütün neyin Rus halkı, Rus neleri tüzüp birdip kukurek kağaları. Ol birinci merde başında etti. Bir zor hatağız, buna balast, bütün danyaları verir. Buna şunday kişilerini bana kişini göz aldığına getirem. Muhabbet. Xudoy Teala muhabbatni ko'rsatmasin jamaat. Hali o'zingizni saqlag'izing ardan. Yaxshi bo'lsa da avr bo'lashaq. Nashar bo'lsa da avr bo'lashaq. Chunki muhabbat u bik qatlavli bir.
Анасын ол махаббат шундай бір, ол тілесекіңе берілмей. Кіші білен кіші матур етіп яши. Біріншікті махаббатның қатнашы болмасқа мүмкін. Чөнки әкірмәп яши башлағаш, бір-біріңе хөрмәт арта, бір-біріңе аңлый башлайсың. Ләкин махаббат деген әйберне Ходай Тәгалә әдәмнәрдән сакласын. Менә мин уйнаган махаббатлы әйберләрдә, алар һәрберсе фаҗига белән бетте. Һәрберсе. Шуңа күрә минем күңелдә әнә шул калды. Ходай Тәгалә андый зур сез уйлаган махаббаттан Аллаһ Тәгалә сакласын дип. Чөнки әкрен кешене аңлау, әкрен кабул итә белү һәм аның мәгънәсен аңлау бергә яшәгәндә ул көчлерәк. Ул мөхәббәт, ул әйтәмит, ул бит ни күк, яшен күк. Шуңа күрә бу турда уйлаганда, менә шушы мин әйткән әйберне исегезгә алыгыз. Инде теге бик матур кызга гашык буласың. Мин бердә бөкре кызга, хәтта үзем менә мин яшәгәндә, шул әнием бөкре булгач, ниләр булгач, гел уйлыйдым берәр гарип балага, кыз балага өйләнермен дип, яхшы эшләрмен дип. Ул булган. Ләкин бөтенесе бит карыйлар. Матур, күкрәге булсын, аягы булсын, әле башы турында уйламыйлар. Башы барманың или жаны. Ул бит жан туры килергә тиеш мөхәббәттә. Ул туры килми. Мөхәббәтсез хөрмәт белән башланган әйберләр җанны әйләндерә һәм һаман үсмешкә, һаман акылга, һаман мәгънәгә һәм бер-беренең тыйымлауга итәрә. Шуңа күрә мөхәббәт дигән әйбердә ул уйнау гына рәхәт, яме? Ул бер мизгил генә. Шуңа күрә әгәр дә ул бик тирәнгә кирип китсә, ул кала да гел һаман синең җаныңны борчып тора. Артистка мөхәббәт ул шундый бер инде. Әйбәт кешене уйнасаң, сиңа инде барыбер теләсә теләмәсә дә кыз бала гашык була инде. Әгәр дә иши матур да булсаң. Шулай мин уйнап чыктым бер вакытны. Мине бер кыз бала китеп тора инде. Шуннан: "А вы на сцене так красивы были. Что-то вы такой, оказывается, не очень такой", фәлән ди башлады. Мин әйтәм: "Вы очень красивые, но мне это не нужно", дидем. Менә шуннан башланган әйберләр бар. Артистларга бит алар шулай киләләр дә. Әйбәт уйнаганда, минем шуңа күрә шәкерләр уйнагач миңа килешеп, алай син фәлән дип йөрүче булмады. Но бәхетсез язмышлар уйнаганда инде бәхетсез хатын-кызлар әйтәләр, хөрмәт итәләр. Чөнки бәхетсез язмышларны үзләре бәхетсез булган кешеләр аңлыйлар, үзләренчә кабул итәләр. Бер китап шул Мәскәүдә укыганда, миңа туры килде укырга Джек Лондонның Мартин Иден дигән китабын. Мин аның хәтле тәэсир иткән китапны мин хәтерләмим. Мин баш астына куеп, торам да әкренләп укыйм. Җылыйм да, торам да тагын әкренләп укыйм. Тагын тора укыйм. Минем күңелдә шулай калды. Мин әйтәм, ничек шулай кеше шулай язарга мөмкин микән? Җитмәсә, үлемен менә суга баткан үлемен шул хәтле тирәнтен язган. Ахырдан бит ул үзе дә шулай һәлак була, язучы. Менә бу китап миңа нык тәэсир иткән иде. Мин бераз икенче хулыклы кеше икәнен күрәсез инде минем. Мин комсомолга кермәдем, партиядә булмадым. Мин үткән заманда Сталинның шундый әшәклекләр эшләгәнен күргәч, бу партиягә мин ышанмадым. Ничек инде шундый бийек партия бер Сталинны җиңә алмаган дигән фикер мине җанымны бик башады. Сталинның үлемендә мин шулай булды. Безнең авылда әнә шул шырпы хатлы гына коробкада Раев исемле малай тыңлаганда радиодан мин әйтә киләле, тыңла әле ди. Килдем. Менә монда колагыма шырпы тартмасын куйдым. Шәр тыңлыйм. Сегодня умер товарищ Сталин. И музыка бара. Тагы бераз торгач тагы сегодня умер товарищ Сталин дигән тагы музыка.
Мен айтам, қаралы. Сталин өлген бет деймін. Ол айтма енді дей. Мен айтам, енді барып Буралға. Буралды шақырым, бізіне 4-ші класста оқи башлаған ауыл. Бардым да енді мен дурак кішқырам. Сталин өлген, Сталин өлген, Сталин. Бір заман оқытушы орттан етіп жіберді. И қорға башым білән, бұрным білән кеттім, сызарлап түштім. Өзім жылайым, өзім айтам. Радиодан айттылар, Сталин өлген, неге мені қиынсыз, неге мені қиынсыз деп. Малайлар айттылар, біз сені өтіреміз. Өтіреміз, тағы дейтсен. Шундан бір оқытушы апа шықты да, балалар таралығыз, орындарыңызға кіргіз деп, балаларға құрып сүйреп алып кіріп кетті. Шунан ұзақта тұрмады, Салих бауи bütün балаларын урамға шығарды да, қадірлі оқушылар, мына Сталин өлген. Шунда енді мына мен айтам, сіз мен ашамадыңыз деп, жылы-жылы айтам енді. Шундан Салих бауи алып кірді да, мен сенға не үшін шылай ішледім? Әгер де сен Сталин өлген деп сүйініп айтты деп, сенің әтей-әнейіңні, өзіңні ғұмырлық түрмеге отырталар еді. Сен сүйінген деп ойладылар мен айтам. Что Сталинге сен сүйініп шыққансың деп ойларлар деп. Шуннан сол Сталиннің өлімінен соң, Хрущев келгеннен соң енді, мен оқығанда Москвада Хрущев келген властьқа, 56 жылына. Шунда менің мына көңілімде неше миллион кішілеріні, шул қатты талантlı кішілер бізні шул заманда өтіргенлер деп. Менің көз алдымда ол татарларының ең биік кішілерін, ең қадірлі кішілерін атып өтерлер бет. Түрмелерге отырталар. Олар бет сана бітіргісіз. Шуңа көре, ол яқтан қарағанда, әлбәтте менің көңілімде ана шушы әйбір еді. Шул қатлы мен ауыр кешірдім аны. Ол ашылғаш, халықларының нешік өтіргенлерін, нешік жапалағандарын көргәш, мен айтам, бұл шушы әйбір біздің елдегіне болырға мүмкін дейм. Енді екіншісі, мына қазіргі власть турында енді. Кім енді 100 жылдан соң империятизм деп капитализмға қойта. Бет социализмнің аның өзінің де бет идеясым, законнары шундай күшлейді. Неден? Біріншіден, бүтін кіші бір тегіз. Қазір бет кіші тәр тегіз түгіл. Кім бай, кім ярлы. Кім қайыршы, кім не. Шушай бірінің кері қайтуын, капитализмға кері қайтуын, һәм бұл капитализмнің шундай әшәкі болуын, ең әшәкі дүниядағы капитализм, мына қазір Россияда. Әлі дүнияда қазіргі вақытта андай капитализм жоқ. Бір елде де. Чөнки олар ол этапны өттілер енді, бүтән елдерде. Андай екінші мәғана. Бізде шул капитализмнің ең әшәкісі, ең мен оны аталмайым. Шуңа көре қашан 100 жыл бойы әзірленген, 100 жыл бойы ішлеген, аңлаған, күрешкен әйбіріні кері бұрып, сындырып, яңадан 100 жыл ілік болған әйбірге қайту, һәм ол қайтуда ең әшәкі алымдарын қоллану. Әлбәтте, менің көңіліме енді олар яқын әйбірлер түгілдер. Шуңа көре менің андай әйбіріні біріншіде қабыл ете алмайым. Табиғаты андай түгіл. Мен Пекинде выступайттым енді, гастроллерде жүрдім. Онда қазір бүтінне екінші тұрмыш. Ауылларына бардық. Көрдік, нешік ершілер кішілер. Олар бет әлі бізден соңына 60 жылдағына, 49 жылдағына революция жасадылар. Етмәсе көп мұхалық. Нәрсе етмәкші болам. Әлбәтті, кері шушы социалистик идеялар қойташақ. Чөнки кіші мәңгілік идеяны бір кімде жеңе алмай. Сіз көп мұтыршысынлар аны. Көп мұрыс хөкүмәт тырышсын, шушы идеяларын юққа шығарам деп. Оланы жеңе алмайшақ. Чөнки кіші андай идеясыз яшай алмай. Айтам бет. Кіші барығызда бір тегіз. Барығызда. Бір нендей андай зур айырмаларын болуы мүмкін түгіл. Хизмет хақы яғынан да. Директор бір түрлісі алсын, рабочий бір түрлі алсын. Тігі уақытта рабочий стақанышы. Директордан 7 мәртебе артық ала.
директор заводынан. Қазіргі заманда қараңыз. Сіз бетінде оқылы кішілер. Шындай бір кім керек айта. Или бүтін илдегі байлықны шетелге сат. Шетелге бер. Сатқан ақшаны шетелге шығар. Ана шул миллиардерлар шетелге шығарып аталар бүтін байлығыңызды. Бүтін байлығыңыз шетелде бит сіздің. Бүтін долларға айландырылған байлығыңыз шетелде, һәм алар шетелде түзейлер. Алар шетелде заводлар түзейлер, фабрикалар түзейлер. Өз елінде түгел бит. Маңа кім түзерге? Ничек түзәргә мөмкин? Үз илеңне күтәрмичә шетелгә бер чыгарыр буны. Мин бер нәрсәне үзәртә алмыйм инде, мин андый кеше түгел, үзәртер өчен тумаган ахыр. Но мин берне кешеләргә аңлатырга тырыштым. Минем өчен инде. Татар кешесе үзен берничек тә рус милләтеннән түбән дип санамаска тиеш. Ә без яшәгән заманда шундый дәрәҗәгә җиттек ки, әгәр дә кеше татар баласы татар телен белмәсә, ул бала иң акыллы бала дип әти-әнисе горурланып яши иде. Менә бит ничек өйрәнелгән. Үз телен белмәгән кеше башка телне белгән өчен иң акыллы, иң фәлән булып саналырга тиешме? Ну, сез менә акыллы кешеләр инде үзегез. Неужели аңлашылмый шул? Менә син күз алдыңа китер, ничә мең еллар Аллаһ Тәгалә тарафыннан, кешеләрнең үсешеннән, зиһененнән туган телне белмәү. Шушы милләт кешесенең аның каясың намусы, каясың ул милләтнең рухы, җитмәсә әле мөселман дип йөртә. Әгәр дә мөселман баласың икән син, Аллаһ Тәгалә биргән телеңнән ваз кичә аласыңмы? Язалар алар гарәпләр. Безнең мөселман дине бүтән телләргә дә бата бул дип. Сүз дә юк. Ләкин безнең өчен ислам динендә булган кеше өчен үз ана телендә дуа кылу, үз ана телендә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтү. Шуны аңламау, татарның аның йөзенә чыккан ул аңламау. Аңлыйсың? Ул аны аңламый, кабул итми. Менә шулай өйрәнелгән булган күрәсең. Шулай күндергә безне өйрәттеләр инде. Дөньяда иң бик халык рус халкы, иң кадерле тел безгә урыс теле дип. Сүз дә юк. Кем әйтә инде сиңа урыс телен белмә дип. Урыс телен бел, пожалуйста, сүз дә юк. Урыс дөньясында яшисең икән, монда аны кабатлап тору да кирәкми. Хәзер инде менә инглиз телен кертә башладылар. Хәзер инде әнә Кытай теле керә башлады. Белсеннәр, монда сөйнеш кенә чит телләрне белү. Ләкин бит үзеңнең телеңнең мәгънәсен, үзеңнең халкының биеклеген ача белмәгән татарның нинди киләчәге булсын? Әгәр дә татар үзен бик халык дип санамый икән, киләчәге юк. Ул мөмкин түгел. Ул мөмкин түгел. Әгәр дә кешедә, милләттә, халыкта шушындый рухи көч булмагач. Ну, яраклашу сүз дә юк, яраклашабыз инде. Барыбыз да шулай яшәгән, шулай өйрәнгән. Ләкин яраклашсаң да бар үз сүзеңне әйтә белергә тиешсең дигән фикер булырга тиеш бит. Әнә шушы милли горурлык булмау аркасында татар бик күп әйберне югалтты. Һәм икенчесе ялагайланып үсү аркасында. Менә урысча белсәң ялагайланып син күтәреләсең дигән мәгънәне һәрбер эштә, һәрбер профессиядә өйрәттеләр. Менә ансыз сиңа бернинди юл юк дип. Әле безнең менә шушы 30 ел булган республика турында да әйт. Мин бит инде мәйданнарда чыгыш ясыйм. Миңа гел әйтәләр, фәлән. Татарлар алар дәүләт зыя алмачак. Нигә кирәк ул безгә? Фәлән дип. Ну хәзер инде аңлашылды бит. Әгәр дәүләт булмаганчаның халкының үсешендә, үз телендә, милләтен саклап буламсың? Берничек тә саклап булмый. Берничек тә саклай алмыйсың. Ул шундый бер-берсенә шул хәтле бәйләнгән. Инде иң авыры миңа әнә шул 1552 елда Иван Грозныйның татарны
дәулетін жиміріп, қазанын яндырып, міңлеген кішіні астырып, суға батырып өтіруі. Һәм шушы дәулетні сақлар үшін, шул заманда нишеп халық көтерілмегенсің. Міне, анда бит инде меңнеген татар авыллары, татарлар болған авылларда. Урыс халқы белән татарлар ул вакытта бит сан ягыннан тигез булган. Нишләп сак нитмәгәннәр, якламаганнарсың? Нишләп күтәреп чыкмаган халык? Бердән булып. Күтәрелмәгән бит. Килмәгәннәр бит авыллардан һәм бүтән җирләрдән. Әле менә читтә булса да чуашлар килә, марилар килә, удмуртлар килә. Читтә булсалар да. Нин башкалар килми, анда сүз дә юк. Чөнки алар безнең кул астында була. Безнең кул астында халык арасында алар каршы торучылар була. Алар килмиләр безне яклап. Ну менә шушында мин аңламыйм. Ничек берләшә алмаганнар алар татарлар? Ни өчен? Казанның нинде, хан сарайында бердәмлек булмый бит. Берсен-берсе саталар. Нинди халык булган алар? Берсен-берсе сатып яталар. Менә мин аңламыйм, нишләп шулайлар туганнар? Нишләп алар менә безне шушындый хәлгә калдырганнар? Алар безнең хәлдә киләчәге турында уйлаган халык булмаган, значит. Киләчәк халык турында уйлаган халык берләшә ул, бердән була, бердән булып үсәргә тели. Ә булар һәр берсе берсен таптап изеп яши. Менә шушы фикер хәзердә татарда яши. Бердәмлек юк. Бердәм булмау аркасында фикри бердәмлек турында сүз бара. Фикри. Чөнки фикер бердәмлеге булган вакытта син бер-береңне хөрмәт итәсең. Зурлыйсың. Бер-береңнең кадерен беләсең. Менә шул вакытта гына татар бер-берсенә сыйынып берләшергә мөмкин. Шуңа күрә мин анда аңлый алмыйм менә шундый шушы хәлнең килеп чыгышын нишләп шулай біз үзебезне харап иткәнбез. Урыслар гына түгел. Урыслар гына булса бер хәер иде. Аңа әле түзәргә булыр иде. Монда үзебезнең арада шушындый бәхетсезлек ята. Мин куркак кеше һәрбер сүзне әйтә алмый инде ул. Ничек әйтсен? Юк инде. Бер кисерәк әйтсәң дә, аны үкенеп йөрисең. Ну нигә әйттем инде? Нигә кирәк инде бу? Алар бары аңламый бу халык дип үзеңне сүгәсең. Аңламыйлар икән, барыбер. Теге әйтәләр инде, нигә стенага борчак сибү. Стенага борчакны күпме сипмә ул төшә, дә китә. Татар кешесендә шулай ул. Аңа син күпме аңлат, күпме сөйлә, ул аны кабул итә алмый. Чөнки әйтеп торам, аның ичке рухи кеше иштән таркалган, беткән. Аңарда милләтнең биеклеген аңлау дигән фикер уянмаган. Менә соңгы берне язганда сорау биргәч әйттем инде мен. Менә мин артист буларак мин әйттеләр. Синең нәрсәсең бик борчылы инде. Нәрсә сине бик кайгыга төшерде? Мин әйтәм, менә милләтебезне, дәүләтебезне торгызу өчен җанын фида кылган шын büyük şahıslarını oynarga nasip bulmalıdır. İkincisi, Müslüman dininin tatarlarga niçin kirek ikenin açıp birgen eserini oynarga nasip bulmadı. Buna niçin kireksin o tatarga İslam dini? Ne şuşu eybirini kötergen. Yaki niçik kişide, buna kişide şuşu turmuşunun мәғәнәсінің үзгәруін күрсәткән әсәрне күрмәдім. Ничек кешедә үзеннән үзе рухи кешенең үсешен, агышын, кешенең җанын, күңелен титрәткән әсәрне мин сәхнәдә күрмәдем. Күрәсең, менә аларны язар өчен чын талантлы кешеләр. Бик аз. Yazılar dalar korkurlar idi. Yaşlıklarını bütün kişi savuna indi. Lakin o hatta yaşayakta men ellekim buldum, ellersiler işledim deyip men andi savaşlar günde yoydu elbette.
Андый сагышлар юк. Андый сагышлар юк. Ну, һәрбер кешенең язмышы үзе белән бергә бара инде. Кай вакытта әйтәм бит менә, кем уйлаган инде? 56 елны Мәскәүгә театральныйга Щепкин студиясенә кешеләрне җыярлар дип. Ну, кем уйлаган менә? Син нәрсә уйларга можешь? Ләкин менә шулай тормыш шулай килеп чыга. Синең язмышыңны үзгәртә дә куя. Шуңа күрә әйтәбез бит инде, язмыштан узмыш юк дип.